Бүген район хакимияте коллективы Яркәйдә, центрда Бөек Җиңүнең 50 еллыгына багышланган аллеяда миләш, эре миләш агачлары утыртырга керештек. Бу инде акция Яшел Башкортстан акциясе нигезендә башкарыла. Чынлап та бу җирлекне без былтыр Городская среда программасы нигезендә тәртипкә китергән идек, төзелеш эшләре башкарган идек. Бүгенгесе көнне инде без монда өч памятник булдырырга җыенабыз, тагын да өстәп шушы арттырып программаны. Бу памятниклар Бөек Җиңүдән кайткан гади солдатка, танкистка, морякка, шулай ук пограничникка багышланган булачак. 9 май алдыннан шушы памятникларны җиренә җиткереп, аллеяна, чәчкәләрне утыртып, шушындый шартлар тудырырга җыенабыз. Әйтергә кирәк, гомумән, бу акция район буенча атна эчендә, үткән атна эчендә дәвам итте. Бу акциядә безнең 39-дан 39 организация катнашты. Шулай ук 360-тан артыграк эшчеләр. Бүген инде әйтергә кирәк, бүгенге көнгә 4240-тан артыграк эре төрле агачлар утыртылды. Барсына да инде әйтәсе килә, барлык катнашкан хезмәткәрләргә дә зур итеп рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. Без инде көтәбез, алдагы атнага да шушы акцияне дәвам итербез дип әйтеп. И гомумән үзебезнең авыл җирлекләрен, районный центрны матурларбыз дип әйтеп.